Мизеле Татар Дәүләт драма театрының 2022 ел нәтиҗәләренә, 2023 елга планнарына һәм Казан гастрольләр уңаеннан матбугат конференциясенә җыелдык һәм безнең кунакларыбыз Гайниев Илнур Зөфәр улы, Сабир Өмитбаев исемендәге Мизеле Татар Дәүләт драма театры директоры, Муллина Разилә Мирхат кызы, Татарстанның халык артисты, Адиева Нурсибә Сәяхетдин кызы, театрның әдәби бүлеге мөдире, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре һәм театрның артисты Кашапов Илнур улы. Илнур Зөфәрович, башта әйтеп китсәгез иде, был узган елны нинди нәтиҗәләр белән сез төгәлләдегез һәм быел нинди планнар куясыз? Хәерле көн барыгызга да. Рәхмәт чакыруыгыз өчен. Шуннан да 2022 ел Сабир Өмитбаев исемендәге Мизеле Татар Дәүләт драма театры өчен бик нәтиҗәле, бик продуктив, зур уңышларга бай һәм шул ук вакытта зур югалтулы да ел булды дип әйтәбез. Һәм инде без һәрбер яңалык, һәрбер матур чара буенча инде прессага беріп тұрдық, күпләре біліп тұрды, һәм шулай да тагын бер кат яңартып, искәртеп үтәсе килә. Инде мин тәкъдим итәр идем, шулай позициялар буенча үтәргә. Былтыр театр тарафыннан премьералар күп булды. Бөтен Россия, Бердәм Россия партиясе нигезендә, шул проект нигезендә безнең ике спектакль сәхнәләштерде. Ул инде Пушкинның кичкенә трагедиялар буенча режиссер Тимур Шарафетдинов Хәтер мәҗлес дип атала. Һәм инде Захир Бигиевның Үлүф яки Гүзәл кыз Хәдичә детективы Ренат Аюпов тарафыннан безнең сәхнәдә куелды. Аннан кала театрыбызның баш режиссеры Булат Бәдриев тарафыннан Тәүфик Хәкимның Булмас димә фантастик комедиясе премьерасы булды. Шулай ук яңа елга багышланган балалар спектакльләре чыкты һәм шулай ук Беби фестиваль дип әзерләнгән театрыбыз артистлары катнашында һәм театр артистлары куйган Беби спектакль чыгарылды. Шулай ук гастрольләрдән, күп җирләрдә йөрүләрдән кала, без инде былтыр фестивальләрдә да катнашу бәхетенә ирештек һәм беренче фестиваль ул безнең 2 марттан 5 мартка кадәр үтүче Ярославль шәһәрендә узган Розов Фест фестивалендә Достоевскийның Җинаять һәм җәза драмасы белән катнаштык. Илсур Казакбаев куйган иде ул әсәрне һәм шулай шушы режиссер куелышында Флорид Бүләковның Сөясең Мусимисың әсәре белән Чечня Республикасы Грозный шәһәрендә катнашып кайттык. Һөнәр фестивале кысаларында Сөясең Мусимисың трагикомедиясе белән Камал театры сәхнәсендә дә катнаштык. Зур чараларыбызның берсе дип һәм шул вакытта мактанып әйтәсебез килә. 14-нче театраль Сабантуй республиканың Минзәлә шәһәрендә үтте һәм инде төп организаторларның берсе безнең театр коллективы булды. Минзәлә шәһәре хакимияте белән берлектә инде күпләрегез менә шушы залда утыручылар шушы чарада катнаштыгыз, бик матур җирдә урнашкан, бик күңелле үтте, бик оешкан үткән шикелле инде безгә оештыручылар ягыннан шундый фикердә калдык. Аны калганнар килгән кунаклар үзләре бәя биргәндер. Һәм инде театрыбызда оештыручы гына түгел, әз генә 2 очко җитмичә, әз генә машина эләктермичә калдык. Без аңа бердә борчылмыйбыз, чөнки 3нче ел машина безнеке иде. Бу иң зур чараларның берсе дип әйтәм. Шулай ук 21нче елда уздырган идек без театр коллективы белән үзебезнең инициатива һәм үзебезнең көч белән шулай ук район хакимияте булышып шушы җирлектә булган спонсорлар, коммерсантлар ярдәме белән беренче Беби театрлар форумы. Һәм шушы форумны без яклап чыгып, аны матур итеп презентация ясап, аның тиешле дәрәҗәдә уздырганны күрсәтә алдык. Мәдәният министрлыгында һәм инде Мәдәният министрлыгы моны хоплап чыкты. Һәм инде 22нче елның ноябрь аенда зурлап беренче бөтен дөнья Беби театрлар фестивале уздырдык. Аның исеме дә матур, русча әйткәндә символичный булды, ләк-ләк, айс дигәнне аңлата. 8 коллектив катнашты.
Мәскәү, Тольятти, Ижау, Казан, Чаллы, Минзәлә һәм башка шәһәрләрнән катнашучылар килде. Менә шушы сүрәттә күрәсез, бик матур үтте, 3 көн дәвамында барды. 300-дән артык Минзәләдә булган 0 яшьтән алып 7 яшькә хәтле булган балалар шушы фестиваль кысаларында куелган спектакльләрне карау бәхетенә ирештеләр. Тагын зур чаралардан безнең традицион, ул безнең Сабир абый Өметбаевның авылына бара торган традицияларын дәвам итеп, елда Кама тамагы Кар еле авылына кайттык. Һәм инде әйтәсем килә, театрда һәр вакыт ниндидер юбилейлар елы була. Быелгы юбилей елы ул безнең театрыбызга нигез салучы улы шәхес Абдулла Тукай премиясе лауреаты, Татарстанның ТАССРның атказанган сәнгать эшлеклесе, театрыбызның атасы Сабир абый Өметбаевның тууына 115 ел. Һәм һәрбер чараларыбыз менә шушы юбилей кысаларында үтәчәк дип план тотабыз. Әзрәк дулкынландыргыч вакыйгалар да булды. Үзләре теләп, көтмәгәндә, уйламаганда, планлаштырмаганда 3 артист егетебез армия сафларына киттеләр. Бер караганда инде ул без алар өчен борчылып куркып торабыз, чөнки турсак та, ләкин менә бу егетләрнең батырлыгы ул инде безнең өчен зур әйбер дип әйтәсем килә. Яшәргә кирәк түгелдер. Хәзер яшьләр барбыр. Армия сафларыннан алар ничектер кырыйгарак урап узарга тырышалар. Өчесе бергә кайттылар. Азат Зиганшин, Нурлан Шаихов 1 елны кайттылар. Берсе Казан театр училищесеннән, берсе Алабугадан. Һәм быел августта гына кайткан иде Актаныш егете Рөстәм Абзалов. Әле яшьләр 19-20 яшь бергә яшиләр фатирда Минзәләдә. Сөйләштеләр дә, әйдәгез, без барып, үзебезнең ватан алдында бурычыбызны үтәп кайтабыз, һәм аннан соң тынычлап, төп рольләргә кереп, ныклап, театр коллективына кереп, ныклап эшләп китәрбез дип. Һәм без инде менә уже 2 ай булды аларның армия сафларында булуына. Кызганычка каршы 22 ел зур тетрәндергеч кайгы белән бетте. Театрыбызны 28 елдан артык җитәкләгән Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Роберт Шайхол улы 60 яшьлек юбилеена төгәл бер ай кала безнең арадан китеп барды. Менә анысы гел көтелмәгән әйбер, гел көтелмәгән вакыйга булды 19 декабрь көнне. Без аның белән югалту алдыннан бер атналык безнең театрга килеп сөйләшкән идек, сөйләшеп килүче кунаклар турында список төзеп 2 сәгатькә якын сөйләшеп утырдык. Кем килә, кемне чакырабыз, ничек була, нинди форматта, менә шуларны сөйләштек тә һәм менә бер атнадан кызганычка каршы Роберт абый безне ташлап китте. Шулай ук Казан гастрольләре көтелә безнең тиздән 23 елга. Мин инде монда теге әлегә ныклап тукталмыйм. Алдагы сөйләүчеләр, спикерлар тукталып китәрләр. Казан гастрольләре, нинди спектакльләр киләбез, ничә көнгә киләбез һәм нигә шушы әсәрләрне алып киләсез. Менә мин кыскача гына әлегә шушы информацияны җиткердем сезгә. Кыскача. Рәхмәт. Мусибә Зәйхетдин, сез әйтеп китсәгез иде, нинди спектакльләрне алып киләсез һәм ни өчен нәкъ шушы спектакльләр сайлап алынды? Микрофон ялга. Рәхмәт. Казанда безнең гастрольләр башлана 20 февральдән Галиәскәр Камал исемендәге театр бинасында. Без анда күрсәтәчәкбез Мостай Кәримнең Кызырлау музыкаль комедиясын. Ни өчен нәкъ менә Кызырлау комедиясын? Ул безнең 2019 елда чыкты, премьерасы 2019 елда федераль программа кысаларында чыкты ул. Без аны ниндидер сәбәпләр аркасында моңарчы Казан тамашачысына күрсәтә алмыйча килдек. Һәм менә нәкъ быел вакыты җиткәндер дип җыенып, шушы масштаблы безнең бөтен артистлар да катнаша торган зур әсәребезне алып киләбез. Икенче көнне 21 февральдә безнең 2
көндіз һәм кишен Захир Бигиев әсәре буенча куелган Өлүф яки Гүзәл кыз Хадиша дигән детектив жанрындагы спектаклебез. Аны сәхнәгә куйды шушы Кариев театрының баш режиссеры Ринат Аюпов. Ринат Аюпов ул безнең театр өчен бик якын, бик кадерле режиссерларыбызның берсе. Аның белән дуслык безнең 20 елдан артык. Ринат Хасанович безгә 2002 елда килде беренче тапкыр. Һәм менә бу Өлүф яки Гүзәл кыз Хадиша әсәре ул инде аның Минзәлә театрында куйган 8нче әсәре. Алар берсе дә киштә дә ятмый, алар барысы да куела, тамашачы тарафыннан бик яратып алар кабул ителде. Менә мәсәлән аның Сөннәтче бабай, Гаяз Исхак әсәре буенча куелган Сөннәтче бабай спектакле ул безнең чит илләрдә булды, Төркияләрдә булды, төрле фестивальләрдә булды. Шулай Гаяз Исхакыйның Остазбикә әсәре иң уңышлы әсәрләребезнең берсе, һәм шушы ике әсәрне куеп Гаяз Исхакый иҗатын киң пропагандалаган өчен Минзәлә театры Муса Җәлил премиясында алды. Алга таба инде 22 февральдә безнең Осинова бистәсендә дәвам итә гастрольләр. Анда була көндез онытмаска иде үткәнне дигән әдәби драматик хатирә дип атала. Үзебезнең театрның актеры һәм талантлы җегетебез Ильяс Закиров язган һәм сәхнәгә куйган әсәр ул. Кич белән Осинова бистәсендә без шулай ук Мостай Кәримнең Кызырлау музыкаль комедиясын күрсәтәбез. Һәм инде 23 февральдә безнең гастрольләр Әтнә театры сәхнәсендә шулай ук Мостай Кәримнең Кызырлау музыкаль комедиясы белән тәмамланачак. Алып киләсе килде Казанга татар классикасын, үзебезнең иң яхшы әсәрләребез дигән шушы спектакльләрне алар тамашачы күңеленә хуш килер дип ышанып калабыз. Рәхмәт. Разия ханым, сез әйтеп китсәгез иде, менә ничәнче тапкыр сез инде Казанга киләсез гастрольләргә, Казан тамашачысы һәм Минзәләнеке ничек аерыла? Мин инде ничәнче тапкыр киләсез дигәнгә төгәл генә санын әйтә алмыйм. Без Казанга элек башта 2 елга бер, гомумән 5 елга бер Казанга гастрольгә отчет белән киләдегез, отчетный гастроль белән. Ул бер айга сузыла торган иде. Бөтен Казан кайный иде. Бөтен журналистлар килә. Һәр бер матбугат, бөтен газет, журналлар тула артистларның уены белән, театрның үсе кая таба бара, кем ничек уйный, менә шул кадәр яктыртыла иде артистларның һәм театрның хезмәте. Шул кадәр зурлап, искә алып һәр бер уенга түгел, менә түгел иттереп, алар үзләренең фикерләрен белдерә торганнар иде. Шундый заманнар бар иде. Хәзер инде без гастрольләргә 5 ел көтеп тормыйбыз. 2 елга бер, ел сайында берәр генә булса да спектакль белән килеп, Казан тамашачысы янында үзебезнең отчетыбызны биреп китәбез. Казан тамашачысы безгә ул бик якын. Ул безнең Минзәлә тамашачысы кебек. Аның мин сәбәбен үзем бик озак уйладым инделектән дә, һәм шундый нәтиҗәгә килдем. Менә без Минзәлә театры гомер буе гастрольдә йөрибез. Без кайтып кирми, башта без 70-шәр көн йөрдек, аннары 50-шәр көн, аннары 35-шәр, аннары 24 көн, аннары ул 20 көнгә калгач ул шундый кыска гастроль булып тоела торган иде. Хәзер инде 10 көндә йөргән чаклар бар, хәзер элекке кебек күп йөреп булмый, но шуны әйтәсем килә. Менә шулай гастрольләрдә йөргән вакытта без тамашачыны Минзәлә театры тәрбиялидер. Республика буенча гастрольдә йөрибез. Кайда гына барып сорасагыз да, һәр кайсы Минзәлә театрын белә. Без Минзәлә театрын карап үстек диләр тамашачылар. Һәм менә шушы тамашачы, шушы балалар Казанга укырга килә. Шушында яшәп кала. Аларда Минзәлә театрына булган җылы хис гомер буе саклана. Шуңа күрә без гастрольгә килгәч, безнең үзебезнең тамашачыбыз дип киләбез Казан тамашачысын. Һәм алар бик матур иттереп, менә синең хезмәтеңне зурлап кабул итә беләләр. Шуңа күрә без Казанга бик сөенеп киләбез.
Türlü spektakller алып келдік. Мәселен, зәңгер шәліне алып келдік біз. Ол вақытта нешік ойнала тұрған еді. Зәңгер шәліні Қозан артистлары шығарды, Минзәлия театрда шығарды. Әр вақыт екі коллектив бірсін-бірсі қорый. Үш арфын жеріне екі бізде шығардық, екі коллективда бірсін-бірсі қорый. Артистлар бірсінің фикірлерін бірсіне әйтелер. Міне бұл біз сүйесіңі, сүймесіңі біле келдік. Qozanda da oynayırlar, biz de oynayırız bu spektaklini. Ülken buğun betinde Dani apa, Raul abiler, onlar kelip, spektakl qorab, özlerinin motor fikirlerini eytip, bizni kutlap, bizni üstündürüp, üstürüp jiberdiler. Artistler arasındağı bu motor münasebet gastrollerde birge yürgenge meken, bir-biri bizning xizmatni oңlaganga meken bik motor ilikten devam ete. Hamına boyu bir şınap turib devam etsin edi. Endi bu spektakllar bizga kelganda men Nusibega yerib shuni g'ana aytam, şınap turib bu bizning totar klassikasi, totarning yo'lalari, urf-odatlari, o'zimizning milliy aybirimiz, milliy jırlar, milliy kuylar. Бүгінгі күнде халық, гастролда көп бергеш мен шуны оңлайм, халыққа милли әйбір керек. Ғадирек әйбір керек. Оның рәхәтленіп жылап, рәхәтленіп күліп, отырасы келез олда. Халық qotlowlı, boş yetmeslik türlü eserler qorab, mena qalsa biraz ordu. Şuna görə biz op kelirge bulduk bilen ne totar klassiksin, xalq yoratır degen ümit bile kelebiz. Rahmat. Mene Ilmirga söz berek. Nindi rollerini boşqaracaqsın? Hem nerse bu birinci gastroller indi Qozanda. Qozanda bulğan var idi men arça Qozan tamaşaçısına. Aldığında шығыш жасаған бар еді ме? Xeyirli gün, tamaşa шығыш жасаған бар еді Qozanda. Biz bu alıp kelesi spektakllerde min Ülüfiyeki Güzel Kız Kadişe'de tüp rolde Musa rolün başkaram. Türmede oturgan çağımda özümün kılgan gamellerime beye birdim. Байлық bir aylık. Әйгілік, мәңгілік екеніне тәмам түшіндім. Қалғанын спектакльге келгеш көре аласыз. Бұл біздің спектакльге кішкене рекламы. Рахмет. Сөзіңіз ба? Журналистларға сөз берейік. Русина Мухаммедова. Сұрау білім қайсығызға деп. Міне бір театр, түрлі театрлар бір пьесаны қойғаш, бұл театрында тамашашының кемітемі орттырамы? Нешет қорайсыз маңа? Міне бұл сетса тойыны қазір Камал театрда қойырға алынған екен. Бұл сізін сүйіндірді ме? Міне бізден саңалар алын деп, әлі керісінше біздің тамашашыны олашақ болар деп бұршылдығы ма? Дұрысыңын айтканда башта ішкәнендер құрт кіріп алды. Ләкин Илгиз Зәйнеев біздің театр үшін деп шығарды ол әсәріні. Оланың башында уйы болған, фикері болған, жаза башлаган. Бізге келгештін ішләп, шунда ішләп бітірді пьесаны, хаминді ол яқтан бізден сын кім қойса да, барабыр біз Минзәлия театры сетсі тойны бірінші қойдық деп сүйінәбіз, хам ол бек оңышлы спектакль. Міне шулық теманы давам етсек, сүйесің мұ, сүймейсің мұ? Көп еллар Камал театры сахнасында бара. Былтыр біздің театр тарафынан да сахналаштырды. Илсур Қазақбаев режиссері болды. Ол 90-шы еллар башында шулай татар театры сахнасында біріншілерден болып сүйесің мұ, сүймейсің мұны Минзәлия театры қойған болған. Рұша еткенде шынды преемственность бұларға тиіштір енді ол. Хам әлбәтті әр театрының ұз тамашашысы бар бейді. Минзәлиянікі бір тамашашы, әлмәтінікі бір тамашашы. Мен шынды фикірді. Мен енді сіздің сөзге үстөпкен айтасым келе. Біз аңа бірде шекленмейбіз. Неге десең, қазір тамашашылар шул қадар оқылы, олар қазір шоғыштыралар. Міне, бұлар неше ойнады мекен, бұл театр неше қойды мекен деп, олар бар бір келе. Міне, біргіне мисал,
театр белән театр арасында олмаш. Әсәр Хөсәйинов Минзәлә театрында директор булып эшли дә, 71-нче елда Казанга күчә, Академия театрына. Шул вакыттан да Зәңгәр шәл бара спектакле. Һәм Әсәр Хөсәйинов безнең Зәңгәр шәлнең обыстайларын Казанга алып килеп, Казан ояк өсте баса. Бына Казан гүрли башлый. Ниндидер бер Минзәлә театрынан килгән обыстайлар уйнасын әле Казан театрында Казан артистлары белән обыстайларны. Onda тамашачы саны да арта, onda кызыксыну арта. Менә шуңа күрә бу бик кызыклы мисал, бәлки менә шулай бергә уйнаган, бергә туры килгән спектакльләрдә бәлки шундый алмашлар да эшләнер киләчәктә. Biz моңа шат кына Академия театры без куйган спектакльне уйный икән, димәк, безнең спектаклебез кешенең fikrin uyatalgan, kişini kızıksındıralgan degen söz. Менә biz mühacirlerini uynadıq. Bunu bizge koydu Ayupov. Biz mühacirler bile bik köp yırdık. Ol bizning bik yoqшы spektaklimiz. Bik yoqшы spektakl ol bizning. Şın мәгънәсендә yoqшы spektakl. Менә хәзер ул spektaklni Akademiya teatrы чыгарды. Ләкин бит уланы гел икенче төрле итеп эшләде. Шуңа күрә режиссерлар төрле. Аларның үзләренчә нык яхшы, безнең үзебезчә яхшы. Шуңа күрә халыкның сойлап алырга мөмкинлеге булырга тиештер. Рәхмәт. Сораулар. Әйе. Менә мен гастрольләрдән әзрәк китеп дигәндәй бер сорау бирмәкчiyim. Менә мен карыйм монда Минзәлә театрының зданиесе теге елны төбәкара мәдәни мирас дип танылган булган икән. Бу сез моны саклап калу буенча яисә үстерү буенча дип әйтәмсең инде бернәрсә эшләр уйлыйсызмы? Яисә теге булган инде, шунда нәрсә дип яшисезме? Шуннан да 22-нче елның август айында безнең бинабыз төбәкара мәдәни мираска ия статусын алды. Ул зур статус. Булай гына түгел. Бина төзелгән 1894 елда. Здание народной аудитории дип аталар русча, рус телендә. Һәм инде электән уганда шундый җыеннар җыела торган булган, анда советский хөкүмәтне игълан иткәннәр 1907 елда. Бик тарихи бина. Һәм инде без шушы статусны бирмичә булдыра алмадык. Анда бит әле ул бина Муса Җәлил исеме белән дә бәйле. Терәлеп тора шушы бинага Муса Җәлил исемендәге педагогик күллият укулар вакытында сугыш алдыннан Муса Җәлил без анда 50 көннән артык шунда укыган һәм күрше бинага кирип, театр бинасында кирип безнең артистлар белән бергә чыгышлар ясаган, шигъри кичәләр булган. Безгә моның файдасы, бу статусны бирү файдасы зур. Чөнки соңгы тапкыр театрыбызга капиталь ремонт, зурлап, ныклап эшләнгән ремонт 99 елда була. Һәм инде вакыты җитте, менә 20 елдан артык. Театрыбызның халаты начар дип әйтеп булмый бинаның, ләкин инде заманга яраклаштырып, аны инде заманча иттереп ремонтлау, реставрациялау кирәк. Бүгенге көндә хөкүмәтебез тарафыннан безнең театрыбызга реставрация, ремонт эшләре өчен проектны, сметны эшне эшләүгә акча бирелде. Һәм шушы эш хәзерге вакытта бара. Проектны, сметна документация әзерләнә. Алла берсә тиз арада майлар булырмы, июньнәрме, чөнки мәдәни мирас объекты булгачтан аның эше тагын да катлаулырак. Шушы проект, сметна документация булганнан соң инде без инде беләчәк без күпме сумма, нинди бәя кирәк булачак, һәм инде алга таба инде эшлисе булачак. Ләкин хыялланабыз, бу коллективыбызның, театрыбызның зур хыялы, театрыбызга ремонт, реставрация кертү. Рәхмәт. Әйе. Балалар фестивале, бәйби театрлар фестивале турында төгәлрәк сөйләп китсәгез иде, кемнең идеясе, ни өчен бәйби театрларга üstünlük бирдегез? Фестивальләр күп инде, театраль фестивальләр, һәрбер театрның үз фестивале булырга тиеш дигән шундый тенденция ахырсы инде хәзер. Ни өчен бәйби театрлар?
Алсу Бэби спектакль республикада бірінші болып Минзәлә театрында қойылды. Аны бізге Алмас Садриев қойды. 2018 ел еді ол. Әлі ол түшінші бик біліп тә бітірмелері. Біз Қазанға оқырға келгәч Руб Чайхович белән сөйләшү булды да, кызыксынып киттек тә. Татар нәкышы жанланган бизәкләр дигән спектакль безнең беренче постановка. Аннан соң Алмас Садриев куйды безгә Абдулла Али шәкиятләре буенча Койрыклар дигән әсәрен. Һәм инде менә 3нче бай спектакль безнең репертуарда көзгә арты дип атала. Аны безнең театр артистлары Рөстәм һәм Диләрә Зиннуровлар чыгарды. Театрга директор булып Эльнур Зуфарович килгәч, Алмас Садриев биргән менә идеяны ул фестиваль дип уйлаган идек инде. Башта ул форум форматында узды 2021 елда. Алга таба безнең директор аның статусын бөтен Россия дәрәҗәсенә күтәрә алды һәм бездә беренче бөтен Россия Бэби театрлар фестивале узды. Ләк-ләк дип исемләнгән. 8 коллектив катнаштан да Эльнур Зуфарович әйтеп китте инде. Бик масштаблы, бик күңелле, бик зур чара булды инде бу Минзәлә театр өчен генә түгел, республика өчен дә бу зур чара дип саныйбыз без үзебез. Экспертлар безнең Мәскәү экспертлары, алар бик көчле. Мәсәлән, Варвара Коровина, ул продюсер Мәскәүдән. Нияз Рауфович Игламов Казаннан театраль тәнкыйтьче, Наталья Григорьевна Каминская безнең Мәскәүдән шулай ук театр тәнкыйтьчесе һәм Анна Сергеевна Казарина Мәскәүдән. Алар бик яхшылап тикшерделәр, үз фикерләрен әйттеләр, матбугат битләрендә соңыннан язып чыктылар инде бу фестиваль турында. Алга таба безнең фестиваль дәвам итәчәк дип планлаштыра театр. Әйе, шулай булсын. Илнурга сорау. Менә бу бина битендә хәзер объект культура наследие булгач, аны зурайту, аңа инде өстәмәләр кертү кыенрак. Сез менә алга таба да шушы коллектив белән шушы бина битнесен кичкенә шунда сыясызмы? Яки ремонт булгач та инде өстәмә инде биналар салуда күздә тотыламы? Аның мәдәни мираска ия өлеше каркас коробка дип әйтик инде. Ул уртада. Менә безнең административ блок, хәтерләсәгез, ул безнең инде шул 90-нчы елларда төзелгән пристрой. Һәм дөресен генә әйткәндә, Рәзилә апа әйтте бит, без тәгәрмәче театр, безнең күп өмеребез гастрольдә үтә. Ул бина безгә җитә. Менә хәзер без аны дөрес перепланировка ясадык. Аны хәзер проектлантлар белән эшлибез. Безгә кайдадыр киметергә кирәк, кайдадыр арттырырга кирәк. Әгәр без аны менә дөрес иттереп сантиметрга дөрестеп эшләсәк, бу бина безгә җитә. Чөнки һаман да шул тарихка килеп кала бит инде ул. Нишән күпме еллар буе, гасырга якын ел буе театр атмосферасы авырсы сиңгән диварларны, менә шушы халәтне югалтасы килми. Төп бурычыбыз шушы. Әйе. Менә бу үзебезнең театр бинасы дибез бит инде. Гоголева дигән актриса бар бит инде Мәскәүдә данлыклы гомер буе. Менә безнең архивта шундый материаллар саклана. Аның әнисе безнең Минзәлә театр бинасында чыгыш ясаган. Артистка буларак. Ул бит инде безнең урыс театры дип төзелгән безнең бина. Чөнки безнең Минзәлә шәһәре ул ярмаркалар шәһәре. Ярмарка булгачтын ул инде анда бер сүзсез скамарохлар да, шамакайлар да барда булган. Шуңа күрә ул менә 1894 елда ук театр бинасы итеп төзелгән. Ул вакытта ук. Аның билетлары бик кыйммәт булган. Һәм шушыннан җыелган акчадан исәпләгәннәр якын тирәдә дә театр биналары ачарга дип. Безнең Минзәлә театрының бит аның тарихы шулай ук бик тирән. 5-7 елларда анда уже безнең документ буенча бар. Аннары 18 елда инде бездә театр эшләгән. 30 елда Риза Ишмурат җитәкчелегендә менә Минзәләгә районара театр җибәргәннәр коллектив. 31 елда эшли башлаган. Шуңа күрә безнең Минзәлә театрының тарихы бик тирән. Binada бик күп
истәлекле вакыйгалар саклый. Менә Муса Җәлил дидек. Муса Җәлил бездә 51 көн булган Минзәлә шәһәрендә. Артистлар белән спектакльләр куйган, скрипкада уйнаган. Безнең Кишубаев, ул фортепианда уйный торган булган, әйме Муса Җәлил кирип. Менә Муса Җәлил турында без күп сөйлибез. Ләкин 30-нчы елларда Абдулла Алиш Минзәлә шәһәрендә көзгә кадәр эшләгән. Практикада булган. Ул урман хуҗалыгы буенча битергәндә безнең кантонга эшкә килгән. Менә бу турда бернинди сүз чыкмый. Шуңа күрә без инде бөтен җиргә таралмаса да койрыкларны Абдулла Алишның куярга тырыштык һәм сер тотмас үрдәген без аны үзебез Муса Җәлилнең көрәштәше генә түгел, Минзәләдә дә булган бит әле Абдулла Алиш дип, без аның әсәрләрен эшләдек, яңа елга балаларга әкият итеп тә эшләдек. Шуңа күрә киләчәктә бәлки бу турда кызыксынулар килеп чыгар. Ул библиотекаларга йөргән, бик күп кешеләр белән очрашкан, Минзәләгә килгәндә ул инде атаклы балалар язучысы булган бит. Бәлки менә бу мәсьәләдә ачылып китеп, Минзәлә театрына әле bu işini de işlev yükletilir belki artistler üstüne mi, rejissörlarga mı, belki bir eser koyulur. Bizim hele onda ümitimiz de var. Elnur Zafaroviç, men Srokil'de yigitler koyda hizmet ite. Alar maxsus hərbi operatsiyada mı, armiyada mı? Yo'q, anda tugul, alar yashlari bo'yicha rush etkanda срочная служба. Екатеринбург shaharında военно-космические силы. Üçüsü birga, bir частьta. Üçüsü birga o'qib qatdilar, üçüsü birga yashaylar, hamma üçüsü birga endi birga xizmat etadilar. Rahmat. Hamma so'rovlar bor. Mustay Karimning bitin ismin мәңгеләштерү максатыннан Татарстанда соңгы елларда шактый эшләр эшләнде. Сездә шул үзегезнең өлешне кертергә дип Мустай Карим әсәрен алдыгызмы, әллә башка сәбәпме? Әйтәсез? Әйтегез. Мустай Карим инде ул ике халыкның да баласы. Мустай Каримне карап Bütünübüzdə oxub üstük, şuna görə onun indi 100 yıllığı buldu bit. Менә шушы Мустай Каримның 100 yıllığına bağışlap, həm indi үзебезнең Татарстаныбызның юбилейына bağışlap, biz bu əsərini məxsus səhnələşdirdik. Huzurlauны. Elmirға сұрау. Артистлардың тұрмыш шартлары деп сұрамаймын да, бар директор алдында дұрысын айтып бітірмәссің. Шуны гына сорыйм, нинди рольләр уйныйсың килә, җитәкчеләр алдында лучше шунысын әйт әле. Нинди роль уйнарга хыялланасың? Минем берәр шук, шаян, теге җырлап, биеп, уйнап, көлеп, от души уйный торган бер роль кирәк инде. Оештырырбыз, Элмир. Рәхмәт, бизор. Сырый сәйдерләрен сұраққа керек әмес. Сұрау бар ма? Сұрайым, сұрарға. Рәзилә апа, берничә тапкыр Муса Җәлил дип әйттегез. Муса Җәлилнең битендә без бик шәхси тормышы да бик бурный булганын, бик матур тормыш белән яшәгәнен беләбез. Монда аның шушы матур тормышының Минзәләгә катнашы бармы? Минзәләдә дә аның дәсен дәвамчылар юкмы? Муса Җәлилне Минзәләдә дә бик яратканнар. Оның үзен яратып колхозларга чакырганнар. Колхозчылар белән очрашулар бик еш булган, театр артистлары белән дә концертлар куйганнар. Мин инде тирәнгә кирип, аның теге шәхси тормышы турында сезгә бер нәрсә дә әйтә алмыйм. Яхшы атка кыңгырауның яхшысы тагыла. Шуңа күрә андый шоулар Минзәләдә дә бар, ләкин инде бер кемдә тотып, андый аның тарафына ямсыз сүз әйтә алмый. Минзәләне миңа калса ул бик яраткандыр, ул аңа багышлап, "Хуш, Минзәлә, синдә кунак булдым, бераз гына узып барышлый" дип бик матур итеп шигырьләр яза. Минзәлә халкы Муса Җәлилне сугышка озаткач, Мәскәүдән сугышка китәр алдыннан Минзәлә халкына язган хат
хаты бар Муса Жәлилнең. Бу хат безнең музейда саклана. Безнең копиясы. Ул анда мине яхшы итеп кабул иттегез. Сезнең хөрмәтегезне мин сугышта яхшы сугышчы буларак һәм язучы буларак яхшы әсәрләр белән оклармын. Киләчәктә сугыштан соң очрашуга кадәр дип язган хаты бар. Бу хат килгәч Минзәләдә бөтен Минзәлә халкы җыелып, элек митинглар бар, менә шушлай иттереп бу хатны укыйлар. Шуңа күрә безнең Минзәләдә Минзәлә паркы бар. Безнең театр әлеге дә баягы яшь кеше бит инде. Менә яңа яшь директор килде дә. Концерт программасы әзерләдек. 25 августка туры килде. Яшь кеше буларак әйдәгез Муса Жәлилне ул бит ул көнне җәзалаган көн. Әйдәгез менә без шул көнгә багышлап куйык әле бу концертны дигән тәкъдимен без Илнур Сәфәршин күтәреп алдык та, без инде менә 2 рәттән хәзер Муса Жәлилләрне җәзалаган көнне Минзәлә шәһәрендә паркта, ачык һавада бик матур программа төзеп, бөтен шәһәр халкын җыеп кичә уздырабыз. Монда бик ярата халык моны, бик матур. Моның файдасы тамашачы җыюда. Аннары соң Муса Жәлилнең шигырьләре, әсәрләрен алабыз. Муса Жәлилләрнең багышланган әсәрләрен алабыз. Бу безнең артистларыбызның осталыгын арттыра. Аның шигырьләрен өйрәнәләр, аның җырларын өйрәнәләр. Менә бу безгә, үзебезгә дә бик файдалы. Рәхмәт. Сорау Илмирдан. Шуны гына әйтим әле. Безнең Минзәләнең бик оста художнигы булган һәм ул сугышка китеп югалган. Менә шундый сүзләр йөри. Муса Жәлил анда квартирада торган вакытта шул квартир хозяйкасы әйтә, менә безгә килеп ясады портретін. Үзенең яңа китабын чыгарырга уйлый Муса Жәлил Минзәләдә. Ул вакытта карточкага төшәргә фотографлар калмый шәһәрдә. Моны ничек итеп карточкасын ясарга белмәгәч, безнең художникка мөрәҗәгать итә. Рәүф Халиков дигән кеше ул. Һәм ул карандаш белән аның портретын ясый. Бу портретны бик нык ярата Муса Жәлил, үзе белән алып китә. Аның кайсыдыр китабында карандаш белән ясаган рәсем бар. Ләкин аны берәү арасында янмый кем ясады? Менә бу безнең художникыбыз ясаган рәсем булырга бик тә мөмкин. Менә бу шулай ук безнең театрыбызга бер горурлык. Илмирдан сұрысы келгенде, театрның бетінде артистлар аның yüzü, театрда сізні танытыр үшін нәрселер ішлене, һәм сіз өзіңіз нәрселер ішлейсіз. Бәлки теге социаль шелтерлерді алып барасыздар блогыңыздан. Қазан тамашашысы алдына шыққаш, бұл шул Илмирбет деп айта тұрған нәрселер ішлене. Дұрысын айтканда, мен өзім социаль нелерде отырмын, инстаграмларда, нелерде. Менә бу Үлүф спектаклендә миңа калса, ул миңа зур үсеш бирде, бирә. Баш рольне, Муса ролен башкарган өчен. Алла бирсә. Так. Мен шо югала торган гадәтем бар. Тагын бер башка сорау бирә алмыйсызмы? Менә. Бердә югала торган кешегә шомагансың. Үзенә кирәген сорап ала. Мен менә шушы Үлүф турында сорамакчы идем. Менә нәрсә җиткән, менә өзеген укып биттек. Бит инде менә нәрсә җиткергә телисең, бүгенге заман белән бу аваздашмы, әллә бу инде борынгы заманда калган героймы? Бу бит инде элек язылган әсәр. Менә нәрсә җиткергә телисең, һәм шушы өзек белән өзек аша ул монолог аша. Байлыкка кызыгып, үзенең туганын, оныта, теге дустын күрмей, анда акчага кызыгып, кызга хатынны калырга йөри, Хәдичә исемле бер кызны. Так. Байлык
Neydi проблемасы? Неде? Әсәрдә. Бойлық проблема мыны yok? Yok енді. Байлыққа қызығып, өзінің тұрмышын ұныта кіші. Келешегін анда хаман оқша дей, міңнер керек, міңнер дальше. Өзінікігіне жетмей, тағын көбірек керек аңа. Бүгінгі күнде Минзалия театрында міне көзге көрініп бара тұрған процесс, ол міне буындар алышыну процессы. Үлкенлеріміз біздің бик аз бүгінгісі күнде, һәм міне яшьләр алар күп, һәм аларга үсәргә мөмкинлек бар. Шуңа күрә алар һәр берсе үзен күрсәтә ала. Менә мәсәлән шул ук Сицатой, ул гел яшьләрдән генә торган спектакль, шушы ук Өлүф яки Гүзәл кыз Хәдичә, анда күбесенчә яшьләр бер-берсеннән иҗади көнләшеп дияргә дә ярыйдыр инде, әйме көнләшеп, уздырып, рәхәтләнеп эшләргә мөмкинлек бар бүгенгесе көндә театрда. Менә безнең Илнур Сфарович килүгә 2 ел эчендә генә 5 мактаулы исем бирелде. 2 ел өчен бу бик күп әйбер бит инде. 3 атказанган артисты дигән һәм 2 мәдәният хезмәткәре исемнәре. Һәм бүгенге көндә театр тизлеген арттыра гына бара, менә тыгыз зур вакыйгалар кичкенә генә шушы Минзалия шәһәрендә бара. Шушы ук фестиваль, шушы ук театраль Сабантуй, алга таба да планнар күп, һәм яшьләргә үсәргә мөмкинлек нәкъ менә Минзалия театрында бүгенгесе көндә. Илмир, кызлар Минзалия таный башладымы соң әле, син аларны Казаннар белмидер. Танылар. Ничек сизелә ул? Карашларынан сразу карап китәләр. Миңа бит ярамый, мин ни бит өйләнгән. Әти кеше, семья, хатын, кызым бар. Аллаһка шөкер. Менә беренче татар детективын куйдыгыз, быел бит инде дастаннар елы, анда башка шундый нәрсәдер уйлап табырга хыял юкмы? Тарихи әсәр бәлки куярга, тарихи дастан. Бу җегетне менә баш рольгә җегет бар. Менә тарихи әсәр безнең театр өчен махсус язды Михаил Башкиров дигән автор, ул драматург та түгел, Сергей Потапов дигән якут режиссеры куйды аны. Это мой личный драматург дидер инде Михаил Башкировның. Кызганыч, без аны Казанда күрсәттек август айындагы Таткультфест фестивале кысаларында гына. Менә без аны узак уйный алмадык. Шушы әсәр менә бик уйныйсы килеп калган, бик дастаннар жанрына туры килгән әсәр дип уйлыйбыз әйе. Нәкъ менә Салкын кын дип атала ул. Анда төп геройлар шулай ук яшьләр безнең. Бәлкем алга таба Казан тамашачысы да тагын бер күрер әле бу әсәрне. Дастаннар елы дигәчтә ул теге быел оңаңа бөтенебезгә ташланып, гел оңа гына барсак, ул гел бер төрлегә әйләнер. Безнең мәсәлән быел Сабир абыйның 115 еллыгы. Менә шуңа күрә безнең инде үзебезнең исәп шушы Сабир абыйны тагын да күтәрү, аның инде театрның исемен йөртә, аның исемендә премия бар безнең театрда. Сабир абыйның кем булуын әле республикада барыбер белеп бетерүчеләр юк. Бәлки кемнәрдер кандидатскийлар жокларлык кеше бит инде Сабир абый. Ул шул кадәр күп драматурглар үстергән, шундый күп артистлар үстергән. Ул менә безнең бик данлыклы режиссерыбыз Мулланур Мустафин, Мулланур Хамшбария, күп еллар эшләгән, бик шәп режиссер, ул бөтен республика таный торган иде аны. Сабир абый үзе барып Мәскәүдән театрга алып кайткан. Менә шулай театрны киләчәк өчен дип түзегән һәм татар халкының киләчәге өчен дип калдырган шушы олы затның без халык арасында ныгытып таралып китеп, аның турында сөйләргә һәм ул куйган бәлки берничә әсәрне дә сәхнәләштерергә мөмкин булыр дигән хыял белән йөрибез әле. Чөнки үткәнен оныткан кешенең киләчәге юк дигән сүз бар. Сабир абыйларны без онытырга тиеш түгел. Безнең әле төп план менә бүгенге минутта шушы Сабир абый. Нурсифар, синдә сүзегез бар иде бугай.
Нендей планлар? Артистлар сөзімді алдылар. Мына шушы фикірні айтмақшы едім, шыннан да. 115 жыллық болғаштан, мен енді бір датада тоқталасым келе, 1957 жылда СССР-ның Мәскеуде өткен декадада Татарстаннан Минзәлә театры бара. Һәм инде менә шунда ике әсәр белән баралар, язылмаган законнар. Һәм Галия Бану. Менә минем нишләптер башында, менә шушы һәм шул елда, шул Мәскәүдән кайтканнан соң Минзәлә театрына дәүләт статусы бирелә. Ул Сабир абый белән нык бәйле, көчле әсәрләр белән бәйле, шушы декада белән бәйле, дәүләт статусы белән бәйле. Бәлки шушы вакытта Минзәлә театры нык, шул вакыттагы нык көчле вакытындагы бер әсәрен алып, шушы юбилей елы кысаларында сәхнәләштерергә иде. Сораулар бар? Иң традицион сұрау алдағы планнар инде, сәл аны әйтмәдегез. Алдағы планнар бик зор. Дөресен генә әйткәндә. Менә без коллектив белән җыелабыз да, җыелган саен менә әле килгәнгә дә 2 елдан вакыт тиз үтеп киткән икән, әле генә килгән шикелле. Ничектер бер үзара нәтиҗә ясыйбыз. Буны эшләгәнбез икән, моны эшләгәнбез, монысы начар булды, монысы эшләмәскә кирәк. Һәм инде мин үзем инде җитәкче буларак шушы коллективның күп әйберләргә тотынудан курыкмаганына инандым. Һәм инде без курыкмыйча план төзи алабыз. Иң зур планнарның һәм хыялларның берсе безнең инде төп бурычыбыз 30 елга якын җитәкчелек иткән Роберт абый Шаймардановның исемен мәңгеләштерү. Үзе Минзәлә егете булмаса да, Мөслимдә туган булса да, ул бөтен гомерен Минзәлә театрына багышлаган. Театр сәнгате дөньясына зур өлеш керткән шәхес. Һәм инде тиздән без аның положениесын эшләп бетерәбез. Роберт Шаймарданов исемендәге балалар театраль фестивален оештырырга планда куелды. Без инде аны башлыйсыбыз килә. Район күләмендә генә түгел, Минзәлә районы күләмендә генә түгел, әле якын тирә татар районнары белән 5 районны күз алдында тотабыз. Минзәлә, Актаныш, Мөслим, Сарман, Тукай районнары. Балалар, мәктәп балалары фестивале булачак. Бу һәм инде моны тиешле дәрәҗәдә Алла бирсә быел эшләп чыксак, киләсе елга дәвам итеп, аны инде рәсми рәвештә Мәдәният министрлыгының планына кертеп эшләү планда тотыла. Бу бер план. Икенче план әлбәттә инде ул безнең яңа спектакльләр, премьералар. Без инде сер түгел дип уйлыйм. Юсуф Казакбаевны көтәбез. Режиссер буларак, чөнки аның алда чыккан 2 спектакль бик уңышлы чыкты. Без инде Наразилә әйтмешли, бүген халыкка гадилек, халыкчан әйберләр кирәк. Һәм әле нәрсә мөгез чыгармыйча, үзебезнең Туфан абый язган әсәрдә тукталдык. Туфан абый язган әсәр бик актуаль темага, аның инде соңрак менә сана вакыт җитмәде, кайсы әсәрдә тукталган әйтеп китәрбез һәм шулай без 20 февральдә күрсәтәсе Казурлау спектакленең режиссеры Байрас Ибрагимовка менә шушы Сабир абый куелган әсәрләрнең берсен йөкләргә дип план тотабыз. Бу инде премьераларга килгәндә. Әлбәттә, үзебезнең штатный режиссерларыбыз бар. Баш режиссер Булат Бәдриев тарафыннан спектакль куелачак һәм Дамир Самирханов тарафыннан. Һәм инде Baby фестиваль дәвам итәбез дип сөйләштек. Аңа мөмкинлекләребез бар. Без инде былтыр ноябрьдә уздырдык, ләкин балалар фестивале булуын исәптә тотсак, матур вакытта, урамда, җылы вакытта Минзәлә бит ул гел сулыклардан торган Татарстанның иң матур нукталарының берсе, без инде шул сентябрь айларына дип шома тотып торабыз шул фестивальне уздыруны да. Ни өчен Туфан Миңнуллин әсәре? Чөнки Туфан Миңнуллинның иң беренче язылган әсәрен Сабир Өметбаев сәхнәгә куя. Безнең авыл кешеләре дип аталган ул әсәр. Ул аны бу турыда шулай ук күп сөйләнми. Ул аны куйганнан соң менә бөтен кемчелекләрен, җитешмәгән якларын үзен күрсен өчен дип куйдым дигән. Шулаймы, Разилә апа? Туфан Миңнуллин безгә Минзәләгә эшкә килә.
Минзеле театрында хезмәт юлын башлый. Шул вакытта язган була инде ул безнең авыл кешеләрен. Ул әсәрең бик уңышлы чыга юк исәм. Сабир абый инде аны Тухан Миңнуллин килгәчтен Сабир абый мине кулымнан тотып язарга өйрәтте ди. Нишләп соң Тухан абый Минзәләгә килгән дип сорау бирәләр инде балалар белән очрашулар вакытында. Чөнки алар без әйтәбез икесе дә Кама-Тамак районыннан. Безнең Сабир абый да шуннан. Ул шуңа безгә эшкә килә, бераз бездә эшли. Сабир абый ул бик күп кадрлар әзерләгән дидем бит менә. Рәшит абый Шамкаев та без эшләде, Камил Вәлиев та, санап китсәң Нуретдин Әҗмиевләр, алар безнең театрда канат чыгарып, менә Казанга зуррак җирләргә киткән кешеләр. Сабир абый һәр вакыт драматурглар әзерләде. Менә әйттем бит, Юнус абыйның ул әсәрен куйдык без. Минзәлә театры Китрәдри шакырып, яздыра, ышамый, кайтара, яз, 6 тапкыр килеп, ул чакта драматурглар Ояз абый Гыйлаҗев нинди конкретный кеше, ничә тапкыр килеп, әсәрләрен язып китте. Без аның менә Тынурамдагы угасын да куйдык, Шаршын җирне. Соңгы вариант окончательный дип китерсә дә, ул аны кире безнең театрга яраклы итеп эшләде. Шуңа күрә безнең театрда драматурглар тәрбияләү мисалы да бар. Язучылар сезнең кулакка. Сораулар бармы? Кичкенә генә бер сорау бу. Шубин ролендә кем уйный? Ике составы да китте бит инде. Шубин Мына әйттем бит, 3 егетнең бергә китү әлбәттә ул репертуар планына тәэсир итми калмый. 3-1 дигән матур япь-яшь егетләр, бөтен җирдәге беренче алгы планда уйный торган егетләр. Без инде алдан планлаштырган идек, соңыннан белдек, аларның армиягә китәсен, ләкин бит без шикерәлмибез, күчерәлмибез, куясы килде. Бездә бар бер егет, Ильяс Закиров исемле. Ул инде актерлыктан китеп, үз теләге белән, ул хәзер административ корпуста эшли. Шулай безнең командада, һәм Ренат Хасанович килгәч тә өчәү утырып сөйләштек тә, Ильяс башка кеше юк. Яшь буенча, фактура буенча туры килердәй егет юк иде. Ильясны сорап, Ильяс кирсәң дип, ярар, мин сезне кыен хәлдә калдырмыйм дип бер көндә, менә бу дүшәмбедә генә bir kün işlediler, bir günde vodka kirdi İlyas Zakirov, hem ikinci günde indi yartı gün tağın bir program yasap, şol günde 2 seans oynadık. Universal kişiler. Yarı, bütün sorular yok mu? Test təqdimler. Jurnalistlarga aytır sözler. Yok mu? Sizden var mı aytır sözler? Sorularınız bulsa beriniz. Alaysa. Tügəllüyüz matbuat konferensiyasında aytır sözlərinizini. Aytınız. Fırsattan faydalanıp barığızını da Minzələ teatr gastrollerinde kütüp qalabız. Grafikini biləsiz. 20'sindən başlap Kamal teatrı, Karif teatrında. Şolay Asinova pistesi etne teatrı bilen tamamlayız. Ondan sonra endi Başkırtıstan gastrolleri kütübüz. Ondan sonra başka tübek gastrolleri. Barığızға da bik zor rəhmət. Minzələ әллә қайда шикті deyip unutmağız bizne. Minzələnin bir boylığı var. Minzələni Minzələ etken teatr, teatrını teatr etken Minzələ deyip bizde xalıq özü şulay söyley, bizden özümüzün xalıq. Hem biz bir qırılanabız, şulşa jirlikte yaşayabız, hem işləyabız bilen rəhmət barığızға da şaqırabız üçün.